хәзер әйтер идем, минем яшь вакыттагы Римага. Әгәр менә мөмкинчелек булган булса, мин хәзерге вакытта әйтер идем, семья белән, якыннарым белән узаграк, гел теге концертлар биреп бирү түгел, узаграк семья белән яшәр идек. Мин билгеле әйтер идем, бик дөрес эшләгәнсең, шушы юлны сайлап дип. Мин бик риза, бик үземнең шушы юлны сайлап, шушы сәхнәдә эшләвемә, шушылай тамашачыларга хезмәт итүемә. Күбрәк тырышлык булган булса, әйбәтрәк булган булыр иде. Менә тырышлык кирәк һәр эштә дә, төрле яктан. Сәхнә чөнки бик күп тырышлык сорый. Анда җырлау гына җитми, мәсәлән, сөйли белергә дә кирәк, бии белергә дә, үзеңне тота белергә дә кирәк. Менә аларның барысында сәхнәдә күрсәтә алырлык дәрәҗәдә җитәрлек итеп тырышып эшләргә кирәк.